Роза Мулланурова. Яшел яулык. Дөнья күргән кеше буларак, белә бит ул моны. Ник тиккә кыбырсый бу яшьләр дип бимазалануы да шуңа. Торыр җирләре юкмы? Сыймыйлармы ике бүлмәле фатирга? Ташпулатлар калдырмаган бит әтиде. Йортмы ни бу? Дип көлгән булды ул. Балалар үсәр, иске хрущевкада картаербызмы? Нигез белән карарбыз яшьләр күзенә? Ник таптыгыз безне димәсләрме көннәрдән бер көнне? Ата малы белән бала көн күрмәс диләр дә, үпкәли икән ич булар. Әйе, яшьләр аныңча фикер йөртми. Монысы хак. Әле дә ярый баш өстебездә түбә бар дип шөкер итеп йөргән Махисәрвәр ни акыллы, ни жүләрдер инде яшьләр күзлегеннән. Сугыш кына чыкмасын. Ашарга ипи бәрәңге булса, шул җитә дип барына шөкер итә, риза бәхил була белмиләр. Анысы гына җитмәгән, кич тагын бер тапкыр иске тырмага басты. Телесен ачылды Азат Турунының. Бер ачылгач, туктаусыз тәтелдәргә старып китте. Бер белмәгәне юк. Аның бытылдавыннан тәм, ем табайды Сәрвәр. Такылдык малай әбисе сөйләгән әкиятләрне отып ала да, йөнтәс аюына сөйләп рәхәт шигә. Шигырь юлларын тизитүенә, кабатлап йөрүенә кыш тоткандай куана иде дәвәни. Баланың баласы балдан татлы дип белми әйтмәгәннәр шул. Шук тик тормасыныгын бакчадан кайтканча сагынып өлгерә. Күкрәгенә кысып сөйгән мизгелдә әйтеп бетерә алмаслык ләззәт, рәхәтлек кичерә ул. Сабый күңеле топланмаган ак кәгазь. Уена килгән телендә ярый ярамыйларга карамый, риясызлык белән ни уйлаганын ярып сала. Нәкъ менә шул риясызлыгы, ихласлыгы сыкландыра иде моңарчы. Улам, дәвәниеңне яратасыңмы? Мондый сорауны бирмәсәң дә булыр иде. Темтом белән сыйлый, әкиятләр сөйли торган, ул дигәндә җанын ярып бирергә әзер әбисен сабый яратмый димени? Ялатмыйм. Искитмәүчән, ваемсыз кыяфәт белән әллә үртәп, әллә шынлап, әмма кырт кисеп үзеп әйтә Азат. Маңгайга шартлатып шәпелгән мондый ихласлыктан Махисәрвәр бер тын үнсез калды. Баламыгайын аңламагандыр дигән өмет белән ул сорауын: "Ә мине яратасыңмы, улым?" дип әйләндереп биреп карый. "Ялатмыйм", димәш килеп уенчык поезд белән булашкан нарасый. Баягы гамсез кыяфәтен бер мыскал да үзгәртмичә. Мәгънәсен аңламыйдыр, Юрий әбисен ирештерә торгандыр дигән өмет белән Махисәрвәр уратыбрак: "Әниеңне яратасыңмы?" дип сорап карый. "Әнине ялатам." "Әтиеңне?" "Ялатам." "Дәвәниеңне?" "Ялатмыйм", дип ала баягыча үзеп. Шаяру да, куштанлану да түгел бу. Шик юк. Аңлап, төшенеп әйтә ул моны. Уендагысы телендә. Бары шул гына. "Ник яратмыйсың, улым, дәвәнине?" ди ул тыныч булырга тырышып. "Акыла." Акыра. Кычкыра да түгел. Акыра. Мингәрәтелгән балык сыман ул бер мизгелгә тынсыз, үнсез кала. Балага яшь чакта чыбык күтәрсәң, үскәч үзеңә күсәк булып кайтыр дия иде мәрхүм ире. Үзенекенә дә, улы кызыныкына да бер кайчан кул күтәреп сукмады ул. Ачулану дигәндә булгандыр. Кычкырмый да үсә димени бала. Гомере буе карап килеп кенә торган, чынлыкта искереп тузып беткән күп мәйберен яраксызга чыгарды шушы тик тормас ташбаш. Бер сүз әйтми, кыланмышына ләббәйкә дип торсаң, тәмам азып китүе дә ихтимал да баса.